Исәнмесез, яңа ғасыр эфирінде адымнар уақыты жетті. Студия Сәрия Хабибуллина бүгін программада. Ил 7-ші тапқыр президентті сайлаяшақ. Президент хакиметі турындағы закон. Оның уәкәлетләре нинди? 90-шы елдағы үлкен шулды инқилаптан соң қазір президент деген сөздің дәрежесі артты. Күндәшлікке қаршы тұру үшін иқтисад тәгәрмәшін нишек майлысы? Мен өзіне приступить модернизация. Язны кімнәр яңарып қаршылай? Атна ашышлары. Бик сүйініп келдік, ұйыштырушыларға бик зор рахмет. Жырлатсын да ол, йылатсын да ол. Татарның милли музыка сәнғатын тұрғынлықтан алып шығарға тиешілі республика программысы қойшан болашақ. Тиешілі дәрежеде бар бір бәйе берілмей. Әр елтырағанның алтын болу иқтимал. Якутидегі алтын яңғыры хәм атнаның башқа ғажаплары қодақта. Буатна Татарстан өзінің иқтисади түбек болуын тағын бір қатыраслады. Республиканың зур предприятиелері өзлерінің алдыңғы проектларын тәғдим етті. Бірсінде яңа цех ашыла, екіншісінде ілік ашылған комплекс яңа көрсеткішлерге шығарыла, үшіншілері пландағы көлемге негіз сала. Республиканың иқтисади тәгәрмәші тез әйләне, әмма аны майлап тұруға керек, чөнки стратегияға салынған бұрыш өте дә жидди. Хызмәт жетіштірушенлігін арттыру. Ол иқтисадта жидди алғарыш ясарға ярдәм итәчәк. Қайсы предприятиенің нинди мөмкинлеге бар? Бу хакта Ләйсән Сабирова. Тонна ярымлык аппарат бер кеше кулы белән күчә. Металл җайланмаларны буяу әйләнә тирәгә начар тәсир ясамый. Кулланылган суның 87% чистартылып, кабат әйләнешкә кайта. Җитештерүне Татарстан предприятиеләрендә әнә шулай камилләштерәләр. Хәзерге цехта безнең күпчелек компьютерлаштырылган, кеше кул хезмәте менә шушы детальләрне траверсларга элүдән генә Бу атнада заводта гальваника цехы эшли башлады. Финансчылар санаган инде. Ул жетиштирүчәнлекне 15% арттырачак, ә чыгымны 2 миллионга киметәчәк. Хәзер монда башка заводлардан да заказ кабул итә алалар. Предприятие икътисад өчен эстенлекле проектларны гамәлгә кертү буенча үрнәк күрсәтә. Казанский вертолетный завод способен решать любые задачи. Нам очень важно чтобы это производство было загружено. Соңгы елларда барган модернизация җитештерүне яңа дәрәҗәгә чыгара. Монда хезмәт шартлары яхшыра. Барысы да яңа төр конкуренцияга каршы торырлык очкычлар ясау өчен. Бу атнада яңа ансатлар заказ бирүчеләренә ачты. Ел дәвамында тагын 11 самолет сатылачак. Моннан тыш 48 Ми-17 вертолетын Хиндстанга җибәрү буенча килешү имзаланыр дип көтелә. Бу заказ вертолет заводына хуа кебек кирәк, чөнки ансатлар бер нәрсә ә хәрби Ми КВЗ-ны тулы көченә эшләтәчәк. Апрель месяца намечен визит министра обороны. Апрель башында Россияга Хиндстанның оборона министры килүе планлаштырыла. Шул вакытта контракт төзелер дип бик өметләнәбез. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру Татарстан өчен мөһим әйбер. Шунсыз дөнья гигантларына каршы торып булмый. Илдә беренчеләрдән булып махсус программа кабул ителде. Аның нигезендә 2020 елга җитештерү күрсәткече 1,13 тапкырга, ә эш урыннары 1,5 тапкырга артырга тиеш. 2005 елдан Татарстан предприятиелары хезмәт җитештерүчәнлеген 4 тапкырга арттырган. Беренче чиратта модернизация һәм көндәшлеккә сәләтле продукция чыгару хисабына. Казандагы вакуумлаш предприятиесе оборона заказын үти. Илдә вакуумлы машиналарны төп җитештерүче. Работает и внутри страны на самых важных участках, ну и экспортные направления. Это благодаря тому, что у вас есть свой центр разработок. Казан мотор төзелеше берлегендә әйтик, яңа 20 мегаватлы двигательләр җыялар, базарда аңа ихтыяҗ зур. Энергоустановки уже делать на базе ваших машин. Это добавит возможность диверсификации. Мотор төзелеше берлегендә үзләрен электр энергиясе белән тәэмин итәргә уйлыйлар. 2019 елның көзендә газ турбинасын эшләтеп җибәрмәкчеләр. Ул чыгымнарны киметәчәк. В максимальной пике нам будет не доставать электро. Җитештерү арткан чорда безгә энергия җитмәсә, шәһәр челтәреннән алачакбыз. Артык булса, киресенчә, без энергия белән тәэмин итәчәкбез. Россиягә энергиядан сакшыл файдаланучы предприятиеләр җитмәй, чит ил белән чагыштырганда әлегә 2-3 тапкыр күбрәк энергия кулланабыз. Республика кирәкле энергияның чирек өлешен читтән сатып ала. Энергияны бер юлы җылылык һәм электр энергиясын эшләтеп чыгара торган станцияларда җитештерү табышлы. Үрнәк итеп Казанның 3-нче станциясын китергә була. Татарстандагы энергияның 25% Зәй гидр электрстанциясында җитештерелә. Аны яңартуны президент өстенлекле проекты итеп билгеләде. Мы должны приступить к модернизации этой ГРЭС. И по большому счету, республика, которая имеет избыточные энергетические мощности, сегодня покупает электроэнергию со стороны.
Из-за того, что мы не конкурентны, у нас мощности есть, но не конкурентны. Надо принимать решение. Татарстан ел сайын яңа энергия шығанағын модернизациялы. Айтик башқаланың икінші тэцінда 2014 елда яңа энергия блогы шли башлады. Энергетик югарлык 2 топкырға артқан. Энергетика экономилы бұлырға тиеш тібәклер алдында хазір 2020 елға тібәк тулайын продуктының энергиядағы ихтияжын 40%-ка кеміту бұрышы тұра. Әхәр башланғышта Татарстан тұрыш халқына таяна. Вертолет жиамол, двигатель мә, зур бина тізиме. Хәріш жауаплылық һәм көш сұры. Бу атнада Қазан Кремлінда президент 46 хизмет батырына дәулет бүләкләр тапшырды. Зур эш ул зур социаль жауаплылықта. Татарстан предприятие ишмалары тарихи хайкәлләрне тұрғызуда, яңа мәктәп, хастаханәләр салуда, милли мирасны саклауда ярдәм күрсәтә. Андыйлар ел хәйриячесе исем алды. Лейсан Сабирова, Яңа Сыр каналы. Күшлі иқтисад социаль инфраструктураға таяныш болып тұра. Татарстан түрлі программаларда актив қатнаша. Бұйылалар бізде 38. Федераль бюджеттен 62 миллиард сом ақша жәлеп ету планлаштырыла. Әмің аршаға мәлге қойылған программалар ненді нәтиже бере. Тұрақиетлардан алып, күл ярларына қадар. Айгүл Бәдірдинова еріп шықты. Яхшы кәйеф тіркәу зонасынан башлана бу медицинаның яңа стандарты. Балалар өчен уен зонасы мөрәҗәгатьләр кабул итүче кол үзәк ашыгыч ярдәм кабинеты. Болар барысы да бу атнада капиталь тезекләндерүдән соң ачылган икенче номерлы страхауханәдә дә бар хәзер. Очень красивая, яркая, у нас безумно хорошие регистраторы. Зур лаборатория, заманча җиһазлар, яңа мөмкинлекләр белән президент таныша. 17 мең балага хезмәт итәчәк страхауханәне төзекләндерүгә республика бюджетыннан 255 миллион сум акча тотыла. Сейчас в этот момент поместили телевизоры. Бу 209 ел тарихы булган Казанның хәрби госпиталь бинасы биредә хәзер Казан федераль университетының фундаменталь медицина үзәге урнашкан. Операцияләр ясап, тәҗрибә топлыйлар. 1809 елда нигез салынган бина ташланды хәлдә иде. Объектның эч корпусы 797 миллион сумга тулысынча төзекләндерелә. Медицина учреждениеләрен капиталь төзекләндерү Татарстан өчен өстенлекле программа. Те инвестиции, которые мы делаем в здравоохранение, они позволяют нам повысить качество оказываемых медицинских услуг. Тормыш сыйфаты яшәү шартларына да бәйле узган ел республикада социаль ипотека программасы буенча 535 мең ярым квадрат метр торак төзелгән. Быел планда тагын 527 мең квадрат метр төзү. Торак шартларын 19 меңгә якын ветеран, 305 ятим бала яхшырткан. 2018 елда 45 күп балалы, 67 яшь гаилә фатирлы булачак. Җәйгә хәтле Салават күпернең беренче чиратындагы калган 3 йорты тапшырылырга тиеш. 3-нче домны апрель аенда тапшырырга. Хәм калган домнар, беренче һәм бишенче дом, алар май ахырында тапшырырга планлаштырабыз инде. Яңа микрорайоннар калкып чыгу балалар бакчалары һәм мәктәпләргә дә ихтыяҗын арттыра. Күн кадагында торган бу проблеманы 2016 елдан мәгарифне үстерү программасы нәтиҗәле хәл итә. 2018 елда безнең республикабызда 11 мәктәп төзелә. Барлыгы ул 7 меңнән артык урынга исәпләнгән. Шул мәктәпләрнең ишесе Казан шәһәрендә, Шаллыда, Түбән Камыда һәм безнең республикабызның районнарында да бу мәктәпләр төзелә кернәп. Добрый день, уважаемые гости! Хуш килдегез, мәхтәрәм кунаклар! Санынан бигрәк сыйфаты мөһим. Татарстан мәктәпләре белем бирүнең заманча алымнарына йөз тота. Һәр яңа ачылган мәктәптә тәмле кайнар ризык белән туклану, бассейн, берничә спорт залы. Бу атнада президент шундый 181 күп профильле мәктәптә булды. Мы можем оставить по наследству здание, дом, деньги, но самое ценное – это знание. Вот если мы сумеем дать качественное образование нашим детям, это самое-самое главное. Сыйфатлы білім рухи үсіш. Республикада мәдәни программа тағында байыды болатнада. Кеше тантаналы тісті Қазан циркін аштылар. Түп бинадан тыш цирк мәктәбінді ремонтладылар. Артистларының шығылләну, бизәну залары, хайванларының тұру ұрынлары манеш өзгәрді. Түп шығымлар шуңа кетті. Бизәлі шияңа. Түшем ультрашәмә хән урларға берішіме, су өткәрме, акустика яқшырды. Циркта коммуникация, вентиляция үрияңа. Ремонт үшлеріне республика бюджетінден 1 миллиард сумға яқын ақша тұтылды. Мы приняли решение, что первыми зрителями цирка должны быть вот эти образцовые большие семьи. Сегодня мы с гордостью можем сказать, что казанский цирк сегодня соответствует всем современным требованиям. Яңартылған цирктағы тамашаға бүтін республикадан келгәннәр иде. Бик сүйініп келдік, ұйыштырушыларға, бик сүр әхмәт, бик матур, берем,
рухублям баром за сюнемис. Вот так вот сделали лепешку, и уже лепешка готова, да, ее уже можно ставить в печку. Әбу дүшәмбі күні түзіклендіруден соң ашылған Максим Горький хан Федор Шаляпин музейі ұл қазір шулай деп атала. 19-шы ғасырының 2-ші артысында бұ бинаның подвалында икмәк пүшіргәннәр. Бұ тарихи өзіншәлікні соқлап қалырға ойлағаннар. Қазанның тарихи ізін пар хәм яр бойларын түзіклендіргенде де соқлайлар. Бұ атнада Рәстәм Миңнеханов Қабан күлі яр бойын қорады. Бірінші шираты июнге ашылырға тиеш. Мотор кимелер есімдер. Яшлар өчен дә әйбәт, без әбиләргә дә әйбәт йөрергә. Тут будет благоустроено, тут исторический центр, это вообще прекрасно. Вообще хорошо, что у нас Казань сейчас благоустраивается. Бик канагат, бик ошей, менә монда ничек әйтәм инде, тарихи, Казанның тарихи үзәген бик матурладылар. Халкы 20 меңнән артып киткән Юдинының да зур үзгәрешләр көтә. Быел бистәнең 100 еллык юбилее. Башкарласы эшләр күп биредә. Юлларны төзекләндерүдән алып йорт түбәләрен яңартуға хәдәр. 9 балалар бақшасында ремонт ясарға, 28 авария хәлендәге тұрақ проблемасын хәл итәсе бар. Халық яңа спорт объектларын, ял урыннарын булдыруны да тели. Хәр эш халық фикерін исәпкә алудан башланасын ғыйларда шулай ғадәткә керде. Татарстан районнарында иғтибарсыз қалмай. 2018 елда Татарстанда 28 муниципаль һәм коррекция мәктәбен, 85 балалар бақшасын, мәдәни объектларын капитал төзекләндерәчәкләр. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Хәзер атнаның төп рәсми вақиғаларына рәсми булмаған күзәтү. Рөстәм Миңнеханов йыл хәйрешесе исеменә лайык булганнарны тәбрикләде. Зур йөрәкле гади кешеләрдән алып, олы предприятие җитәкчеләренә кадәр барлыгы 96 кеше. Инвалидлар, өлкәннәргә ярдәм, социаль объектларны төзекләндерү, матди техник базаны яхшырту. Конкурста катнашучылар бер ел эчендә хәйрешелеккә 7 миллиард сумга якын акча тоткан. Уңышлар барыгызга да бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә шундый яхшы фикерләр белән, яхшы уйлар белән күрешергә насип булсын. Минтимир Шаймиев Кулгали комплексын түсу буенча киңәшмә үткәрде. Болгардагы объект буенча үз тәкъдимнәрен археология институты директоры Айрат Сиддиков җиткерде. Яңарыш фонды объектларында эш план буенча бара. Бүген кунакханның эшке бизәлеше белән бәйле мәсьәләләрне хәл итәсе калды, дип искәртте дәүләт киңәшчесе. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт думасы депутатлары министрлык җитәкчеләре белән республикага финанслар җәлеп итү хакында сөйләште. Татарстан быел федераль үзәктән 62 миллиард сум акчаларга өметләнә. Былтыргы күләм 80 миллиард иде. Хәзер бу акчаларны программалар ашалу өчен таләпләр гамәлгә керде. Софинансирование республикадан я башка өлкәдән булмаса, федераль үзәктәге каралган акчаны алып булмый. Алексей Песошин энергетика тормагында нәтиҗәле эшләүчеләрне бүләкләп, 2020 елга кадәр исәпләнгән энергияны сакчыл тоту һәм нәтиҗәлелеген арттыру дәүләт программасын гамәлгә ашыру мәсьәләсе буенча хөкүмәт утырышында катнашты. Бүген төп бурыч җылылык энергиясының үз кыйммәтен киметү. Алабуга да бу уңайдан яңа станция софтка бастырылды. Илсур Метшин шәһәр яктырак булган саен аның дәрәҗәсе дә югарырак дип саный. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр ителгәнчә, Казанда соңгы елларда якты урыннар саны арткан, былтыр алар 152-гә күбәя. Тиздән яңа бистәләр дә яктыртылачак. Это не просто комфорт, это безопасность дорожного движения. И мы стараемся поддерживать нормативы освещенности дорог. Ил зур сәяси вакыйга алдында тора. Иртәгә Россия президенты сайлауы. Алдагы 6 елга курс билгене. Бүген тынлык көне, ягъни һәр төрле агитация тыела. Сайлаучыга бер фикергә килү мөмкинлеге бирелгән. 18 март көнне яңа Россия тарихында 7-нче тапкыр президентны сайлыйбыз. Илдә президент хакимияте дигән төшенчә 1991 елда барлыкка килә. Ул чакта президентлык институты референдум белән раслана. Шуннан соң ширек гасырдан артыграк вакыт узган. Бу чорда президент хакимияте нинди үзгәреш кичерә? Аның статусы нинди һәм президент сайлауының чистылык дәрәҗәсе быел ничек тә минтеләчәк? Бу хакта Гүзәл Әлимова. 1991 елның 12 июнендә Россиядә беренче тапкыр президент сайлыйлар. Күпчелек Борис Ельцин өчен тавыш бирә. Ул тарихка илнең беренче президенты буларак кирип калды. Аннан соң инде 25 елдан артык вакыт уза. Шушы чор эчендә Россиядә 6 тапкыр президент сайлаулары үткән. За эти годы изменился не юридический. Россиядә әлбәттә президент хакимияте дәрәҗәсе артты, бу сизелә. Монда мин юридик якны гына күз уңында тотмыйм. Президент булып 35 яшьтән дә өлкәнрәк Россиядә 10 елдан да кимрәк яшәмәгән гражданин сайлана ала. Бу хакта конституциядә язылган. Президентның вәкаләтләренә кагылышлы төп законга 90-нчы еллардан бирле зур үзгәреш керми. Бары срокны гына арттырдылар. 2012 елдан президент 4-кә түгел, 6 елга сайлана. 90-нчы елдагы үткән шул инде инкылаптан соң хәзер президент дигән сүзнең дәрәҗәсе артты. Хәзерге шартларда бигрәк тә теге сәяси һәм икътисади хәлләр катлаулы, социаль проблемалар кискенләшә. Шул вакытта
президент хакимиятты күшейді. Түбәкләрнең башлыкларын үзе билгеле ала, яисә эш урыннан ала. Андый мөмкинлек бар. Анарсың аның фәрманы буенча ул түбәкләрнең парламентларына тарата ала. Президентның үзенең законнарны чыгара торган инициативасы бар. Ягъни ул анда инициатива белән, мәсәлән, Дәүләт Думасына чыгаралы. Шулайдан белгечләр президент вазифасы турында сөйләгәндә, ул алтын урталыкны сайлап эш йөртергә тиеш ди. Президент уртада калырга тиеш. Президент барлык төбәкләрендә як күтәрергә, якларга тиеш. Илдә хәзер президент институты үсешенең яңа этабы башлана диләр. Президент хакимияте инде даими үзгәреп торырга тиеш дигән сүз дә дөрес түгел. Чөнки ул эффектив эшләргә тиеш. Әгәр дә инде ул 90-нчы еллар башында эффектив эшләп киткән булса, ул бүген дә шулай ук дәвам итә алар иде. Россиядә президент сайлауларында халык ничек катнаша? Моның өчен статистикага күз салыйк. Татарстанда тавыш бирергә килүчеләр саны һәрвакыт югары булды. Мәсәлән, 2000-нче ел Россиядә 68% кеше участокларга барса, Татарстанда 79%, 2004-тә республикада тавыш бирүчеләр саны 19%-ка, 2008-дә Россия күрсәткечләренә караганда 14%-ка артыграк. Зур аерма соңгы сайлауларда да үзен сиздертә. Бүгенге президент кампания геополитика белән бергә үрлеп бара һәм бик күп алдынгы экономикалы илләр безнең внутренний политикага керергә тырышалар. Русия иң эре, иң зур, иң көчле илләрнең берсе, шуңа күрә бездә барган сәясәт, ниндер вазгыятькә әлбәттә игътибар зур. Чөнки сайланган президент белән бөтен дөнья лидерлары дип әйтимме, эш итәргә тиешләр. Кандидатлар саны ягыннан караганда да президент сайлауларында төрлелек күзгә чалына. Иң күп кандидатлар 2000-нче елда булган, 7 кеше, иң азы 2008-дә 4-тәү генә. Быелгы кампания, димәк, бу яктан да үзенчәлекле. 18 мартта Россиядә тавыш бирүне чит илдән җибәрелгән 1000ләп кеше күзәтергә мөмкин диләр. Моңа үзебезнекләр дә өстәлә. Иҗтимагый палаталарның вәкилләрен уже хәзер закон буенча алар инде күзәтүче булып эшләргә мөмкинлеге булды. Законодательство уже стачилось. Сайлауга кагылышлы законнар кадгыйланды, күзәтүчеләр арттырыла, камералар. Бу бар Забит хакимият институтына ышанычны арттыру максатыннан эшләнә. Илдә сайлау бюллетеннарын эшкәртү комплекслары барлыкка килде. Татарстанда алар 44 һәм 149 электрон тавыш бирү комплексы эшләячәк. Ягъни бюллетеннарны электрон машина санаячак. Үтә күренмәле урыннар, һәр участокта видеокамералар. Бу да чиста сайлау. Видеокамералар тоже куйдык, и уже любой кеше, любой избиратель интернет аша карай ала, нишеганда санаулар барганын. Бүген илдә тынлык көне, сайлаучыларга уйлап бер фикергә килү вакыты бу. Гүзәл Әлимова, Рәмзил Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татар милли музыкасын үстерү буенча дәүләт программасы кирәк. Бу атнада депутатлар аңа нигез булырдай концепция төзүүне сорап, хөкүмәткә хат юллады. Бу бик мөһим мәсьәлә, аның кискен торуын бер юлы берничә проблема сызыклый. Опера җырчылары әзерләүчеләр яшьләрнең үзебездә кирәк булмавын билгели. Югары дәрәҗәдәге музыка иҗат итүче композиторларга гонорар аз һәм милли музыка театры булдыру вакыты җиткән. Депутатлар һәм сәнгать әһелләре буларны уртага салып сөйләште. Милли музыканы саклау өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәсе бар? Бу хакта Айзат Шәймәрданов. Менә бу опера Сөембикә, мин аны елдан артык яздым. Резеда Ахиярова 2 сәгать ярымлык яңа музыкаль әсәре хакында күп сөйләми. Бу опера әле сентябрьдә генә халыкка тәкъдим ителәчәк. Күпме гонорар алачагы да яшерен мәгълүмат. Әмма композиторлар турында сүз барганда, бүген акча мәсьәләсе алар өчен иң катлаулы сорау диел. Тиешле дәрәҗәдә бар бер бәя бирелми. Чөнки безнең менә гонорар фондта бик әзәйде. Ушул әз генә сумманы без менә ничек тә бөтен кешегә канагать иттерелеп бүлергә тиешбез. Баксан Татарстан бюджетынан композиторлар берлегенең барлык әгъзаларына бары 1 миллион ярым сум гонорар бүленгән. Бүген бу оешмада 40 әгъза булса, димәк һәммәсенә бүленсә 37 500 сумнан да күбрәк алмый дигән сүз. Бу бер композиторның еллык гонорар күләме. Миллион ярым андый әсәр иҗат итәргә мөмкин. Берничә симфоник әсәр,
балет, шундай бик артык зор түгел. Бу атнада милли музыка сәнгатенең бүгенгесе һәм киләчәге турында Дәүләт Советында сөйләштеләр. Гонорар мәсьәләсен композиторлар берлеге рәисе, депутатлар һәм хөкүмәт әгъзалары каршында күтәрде. Гаҗәпләнү хисләре мәдәният министрының беренче урынбасары Эльвира Камалова белән дә бәхәскә кертте. Это неправильно. Ну что вы говорите? Ну не надо, Игорь Рафаэльевич. Ваша задача сейчас не оправдываться, ведь я не оправдываюсь. Мы пришли для того, чтобы поднимать вопросы и решать. Бүгін кінді, мне біз, біздің сәнғатыны көтересі біз келсе екен, әлбетті, бұл ақша бігесі. Олар бет хавасулап қана яшай алмайлар композиторлар. Оларға қойыларын тұра керек, ішілерге керек, ешерге керек, менің үшін еш шексіз олардың мадди халларын яқшыртыра керек. Бу Казан музыка көлеті. Мұнда татар музыкантларын әзірлілер, әмі бірнеше ел биналарын капитал түзіклендіра алмайын тіге. 1886 елғы бина шақты таушалған 40 қаздары жыры бұ диварларда айруша мұнсу яңғырай. Қазір енді бұ ремонтына санағач, келесі елға шол ремонтқа ақша қарауы бюджетта болса, бік рәхметлі болыр ек, оны башлап, хәм бітіріп шығырға. Кадрларын әзірлейлер, тек мен олар Татарстанға әлін керек түгіл екен. Зиля Сұңғатулина ел сайын үш шәкіртлерін Санкт-Петербургта өзуші Россияның 17 консерваториясы жыршылар жиыны алып баруын айты, һәм бізді тәрбиеленген артистларыны башқа шәһәрләргә шақыралардай. Татарстан ярықта қарақ білен қала. Өзі біздің талантларын шылай сатып кетем де, көңіл нешіктер әрініп қала, шынке біз аларын оқытабыз, үйретіміз. Алар қайдыр, бүтін Россияге, шет елдерге хәтлі. Олар востребованы. Сегіз ғана ақша алабыз елына. Ижады кризис болмаса да, Татарстанда профессиональ музыка тормағы проблемалары жетерлік. Дәулет Советі рәйісі Фәрит Мұхаммәтшин музыка сәнғаты үсеші программасын болдыруына сұрап, Рүстем Миниханов қалам мұражағат еткен. Президент ісі Хүкімет һәм Мәдениет министрлығына мәселені үйренерге қошқан, махсус комиссия түзілген енді. Парламент комитеті ісі бұл атнада музыка үсеші программасын қабыл етер үшін концепция түзуіне сұрап, хүкіметке хат юллады. Бұл сөйлесуінің негізінде ятырға тиеш белгілер ең бірінші ретте милли музыка. Опера сәнғаты бик тә кирәкле булса да, бик тә югары сәнғәт булса да, барыбер ул күп дәрәҗәдә татарның үзенең нигезеннән музыка сәнгатенең нигезен калкып чыккан жанр түгел. Татарның үзеннән чыккан жанр ул музыкаль драма жанры. Татарстанда 40-тан артык профессиональ композитор бар. Һәм алар, әгәр дә аларга мөмкинлек тудырыла икән, тиешле күләмдә гонорар алалар икән, әсәрләр иҗат итәргә алар һәр вакыт әзер. Музыка үсеше концепциясын төзүне сораган карарда татарның музыка драма театрын булдыру деген пункт та бар. Татар музыкаль драма театрына нақ мына шушы бина туры килер иде дей белгечләр бу Казанның Киров районы Гладилов урамында урнашкан элеккеге Алафузов театры бинасы. Моңа кадәр биредә Габдулла Кариев исемендәге яш тамашачылар театры эшли иде. Әмма алар башка бинага күчендә, әмма шунысы бар, бина бүген авария хәлендә, ул ремонтка мохтаҗ. Бу бина Йолдызлык созвездие хәрәкәтенә бирелде, бергәләп шушы бинада эшли алырлар. Эшләрен бик тулы күләмдә алып бара алмый торган мәдәният сарайлары бар. Менә шушы мәдәният сарайларын файдаланырга була. Татарда музыкаль драма жанры узан ғасырның әлі 20-30 елларында барлыға келі. Оңа музыкант Салих Сайдашы білен драматург Карим Тинчурин язған әсерлер негіз сала. Зәңгір шәл, мелодрамасы шуның ашық мисалы, әмен бүгін мұнды әсерлер сәхнеде бармақ біленгіне санарлық. Әгер театр барлыққа келсе, музыкаль драма әсерлері туар еді, әлікігі классик мелодрамалар сәхнеге қойтыр еді. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Игорь Романов, Оңа ғасыр каналы. Якутиядағы алтын яңғыры белән Татарстанның туристлық проектлары нәрсә бәйле? Әйе, икесендә дә абау дияргә була. Тәгаенрәк қодақта сөз Данил Сафаровқа. А бывает земляничный дождик. Все бывает. Ә алтын яңғыр күргәнегез бармы? Мультфильмда бәлки бардыр, әммә тормыш ул үзе бер мультфильм. Исәнмесез? Бу атнаны Якутияда алтын яңгыр яуды. Ан-12 самолеты аэропорттан күтәрелгәндә авария була яза һәм багаж люгы ачылып, берничә тонна алтын слитоклары ышып китү паласасына һәм якын тирәдәге агач куакларга сибелә. Ышкычта 9 тонна алтын булган. Бәясе 21 миллиард сумнан артык. Юлдан 172 алтын кисәге җыеп алганнар, һәр кайсы 20 килолы. Бу байлык бер геология оешмасыныкы булган. Средства у нас есть. У нас ума не хватает.
Слиток сөзе татарша «кыйылма» була. Менә хәзер уйлыйм инде ул «кыю» деген сүздән барлыкка килгәнме, әллә «кыйылып калу» дигәннәнме? Әле тагын бер төшенчә бар – «алтын бизгәге» – «золотая лихорадка». Аның турында ничә-мәнишә китап язылган, кино төшерелгән. Бу атнаны Якутия халкы да бу авыру белән чирләп алды. Тәвәккәл кешеләр аэропорт янына барып, кыйылып калган алтын кисәкләрен эзләп йөргән. Мультфильм да, кино да, тормышыбызда. Казан – туристлар яратып килә торган шәһәрләрнең берсе. Бу айрыша бәйрәм көннәрне сизелә. Бу атнаны туризм буенча дәүләт комитеты яңа планнары белән уртаклашты. Татарстан 1001 ләззәт дигән турпродукт тәкъдим итте алар. Аның үзенчәлеге шунда ки, туристларны турист итеп кенә түгел, ә сәяхәтче итеп күрергә телиләр. Алар мондагы объектларны багырга гына түгел, ә мондагы тормышны үзләре аша кичерергә тиеш. Төп мақсат туристларның хис кишерешләренә йогынты ясау, күңеленә үтеп керү. Шак катып шатланганда чит ил кешесе ничек дияле? Вау ди. Маркетингта хәтта шундый төшенчә дә барлыкка килде. Вау эффект. Заманадан һәм модадан калышмаска теләп торма, туризм буенча дәүләт комитеты үз бизнес ымлыгын тәкъдим итте. Вау эффект дигән сүзне бездә абау эффект дип йөртәчәкләр икән. Тик шунысы гына бар, абау деп еш кына шатланганда түгел, ә курыкканда яки хәтта җирәнгәндә әйтәбез бит. Татарстанга абау эффект эзләп килүче туристларга ахыр чиктә бәтәш эффект булып куймасын тагы. Хаталы татарча әлмә тақталарыны еш күрсәтүбез өчен гафу итәрсез, әмма бу наданлык яныннан битараф кына узып китеп булмый. Кардан шуы сезонны тамамланып килә, шаңғы шаналарыбызны жиып куябыз дигәндә генә менә шушындай сюрпризга тап булдык. Укыйбыз. Шанада һәм душмак белән шуарга шаңғы юлда мөмкин түгел. Җөмләсе шықты маша күпер булуга инде ияләндек, ә менә ватрушка дигән сүзне душмак дип тәрҗемә итүләреннән башта көлдек, аннары ни келәргә, ни еларга белмәдек. Шыннан да ашый торган ватрушканы душмак диюләрен аңларга була, әмма таудан шуганын. Яз быйыл сыңарып килә. Карда шуу сезоны тамамланырга әле 2-3 атна бар ди синоптиклар. Искәртеп узабыз, шаңғы юлын бызып, душмақта йөри күрмәгез. Шулай ук бәлеш һәм кыстыбый белән чыгуда тыйыла. Сау булыгыз. Эч бичмак, биш бармак, ин кел, перемеча, якшикны утырасын, рыкыны салазын, ябыштырасын, рыкыны. Тоже вы без блям-блям-блям-блям-блям, нормально по-татарски говори. Бу атна шундый вакыйгалар белән истә калды, киләсе шимбәдә очрашырбыз, исән сау булыгыз.